Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче мөхтәрәм якташыбыз Багдалова Гөлҗиһан Рязаповна үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге күркәм тантанасы белән аны ихластан сеңлесе Галия, балалары Тимур, Шингиз, килене Гүзәл, аныклары Милена һәм Элина кытлылар. Иң яраткан бердән-бер апамны туган көне белән кытлыйм. Шушы шатлыклы, шул ук вакытта моңсу да булган көнеңдә сиңа бары тик иң изге, иң матур теләкләр генә телисебез килә, апаем. Сиңа гомерләрнең иң озынын, шатлыкларның иң олысын, бәхетләрнең иң зурысын телибез. Иң мөһиме саулык, сәламәтлек сиңа, апабыз. Калганы үзеңнән тора. Һәр вакытта да шулай матур, әйбәт, яхшы күңелле, шаян, минем яраткан апаем булып кал. Рәхмәт сиңа, җимешем барысы өчен дә. Сине үпкәләткән вакытларым булса, гафу ит инде. Ачудан булгандыр. Бер кайчан да онытма, кадерлем. Дөньяда сине бик тә яратучы һәм яратудан бер кайчан туктамаучы сеңелең бар. Мин сине яратам һәм сиңа бары тик изге теләкләр генә телим. Син минем тормышымда зур роль уйныйсың. Минем җанымның аерым бер өлеше сиңа багышланган. Мин синнән үрнәк алам, сиңа ашарга тырышам. Аллаһ Тәгаләгә бик рәхмәтлемен, мине синең белән бер туган иткәне өчен. Синең эшләгән яхшылыкларың сиңа үзеңә әйләнеп кайтсын. Аллаһ сине рәхмәтеннән ташламасын. Апам диеп дәшкән сайын җанга алам җылылык. Ярдәмең, ихлас киңәшең алтын тауга торырлык. Кайгыртасың барчабызны, кояштай сибеп нурың. Сау сәламәт, исән бул дип багышлыйм сиңа җырым. Сиңа, апам, ак кар кебек аппак бәхетләр килсен. Раббым үзе сиңа бик күп бәхет, шатлыклар бирсен. Кайгы сагыш урап үтсен, синең йортка кермәсен. Агым сулар белән аксын, шир, сырхаулар килмәсен. Бу дөньяда яшәүләре үзе дә ул зур бүләк. Бергә булып, таты яшик, бездән сиңа шул теләк. Хөрмәтле Гөлҗиһан апа, якыннарыгыз юллаган изге теләкләргә матур җыр да кушып тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың.
туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Һәр көн сайын диярлек күрешеп, хәл белешеп торган, катлаулы мизгелләрдә ярдәм кулын сузган, уңышлы вакытларда янәшә булган, үзенең эш гамәлләре белән күршеләренең рәхмәтен яулаган күршебез Багдалова Гөлҗиһан Рязаповнаны ихлас күңелдән матур 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Дип язганнар безнең тапшыруга күршеләре Нурия Мунировна, Наҗия Киямовна, Наҗия Абдрашитовна, Мәвлигөл Хусаиновна, Сария Раисовна, Асия Султановна, барчасы да гаиләләре белән. Күршеләр бик якын кешеләр. Андый-мондый хәлләр булса, туганын килеп җиткәнче күршен йөгереп керә. Күршең үзеңнән яхшы булсын дип борынгылар белми әйтмәгән. Гөлҗиһаныбызның яхшылыкларын санап кына бетерерлек түгел. Кем генә мөрәҗәгать итмәсен аңа, ул бер кайчан кире какмый. Хәзер яисә көтеп тора аласыңмы дип вакытын әйтә, шул вакытта йөгереп тә җитә. Ул ис киткеч үзенчәлекле шәхес. Тормышка, матурлыкка гашыйк. Киң күңелле, бер катлы, гади, бик пөхтә, уңган, эшчән, алтын куллы кеше. Ишек алдында, бакчасында адымы сайын чәчәк аның. Ул аларга карап сыклана, дәртләнә, күңеленә рәхәтлек ала. Кадерле күршебез, җир йөзендә иң изге, иң матур теләкләрне, иң матур хисләрне без ихлас күңелебездән сиңа юллыйбыз. Гомерең шатлык куанычлар белән тазалыкта үтсен. Кеше яшәгән саен зирәгәя, тәҗрибә туплый. Нәкъ менә синең кебек тормышчан, ылы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер. Гомер буе киңәшчебез, ярдәмчебез булдың. Рәхмәт сиңа күршеләреңнән. Озак яшәй исәнлектә шулай, җирдә шатлык, бәхет эләшеп. Дуслар түгел, күктә кошлар хәтта кайчагында куйсын көнләшеп. Тормыш юлын сикәлтәсез булсын, саулыгың булсын кырыштан. Гомер буе гел шатланып яшә, ләззәт алып шушы тормыштан. Күрше хакы, Тәңре хакы. Синең белән күңелле, җырлап биеп, уйнап көлеп уздырабыз гомерне. Шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп, киңәшләшеп, ярдәмләшеп, яшибез без гырләшеп. Ылы җанлы күршебез син. Син безнең бит сердәшчебез, авыр чакта көч бирүче, иң төпле фикердәшчебез. Бүген синең туган көнең, котлы булсын бәйрәмең. Кабул итче чын күңелдән шушы шигырь бәйләмен. Балаларың, оныкларың таянышың булсыннар. Картлык көнеңдә әни дип, әби дип торсыннар. Сәламәтлек телибез сиңа. Синең белән бик рәхәт. Шундый күршебез булган өчен Ходаебызга зур рәхмәт. Хөрмәтле Гөлҗиһан апа, күршеләр тарафыннан да сезнең өчен җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә